Георгий дәдәй белән мин үземнең танышлыгымны башлап җибәрдем Казанга килгәчтен, әле менә шушлай физик танышудан түгел, рухи танышудан. Безнең шагыйрьләрнең шулай да инде ул. Йөрәкләре тоташкан була, рухлары тоташкан була. Һәм каян башланды бу тоташу, танышу, аның да хикмәте бар. Георгий дәдәй, минем Янсуар әбием, Крәшен әбие, гади генә авылда яшәгән Крәшен әбие, Ночта әбием бик матур җырлый иде. Ул 80ләп туйда аргыш булып, гомергә Крәшен туйларын уздырган кеше. Менә бу залда утырган Крәшеннәр мине аңлар, Крәшен туйлары алар, опера спектакльләр рәвешендә атналар буе бара, аргышлар тәүлекләр буе ул туйда җырлап, күңел ачтырып, бөтен кешене кәефен күтәреп җырлап торалар. Һәм менә шул әбием телевизордан Ибушны күргән вакытта әйтә иде. И Кодрәт диде. Ходай Тәгалә безнең Крәшен дөньясына, бу җегетне кош кебек гәүдәсенә шул кадәр моңны ачып салган да безнең Крәшен дөньясын, рухын саклар өчен биргән диеп. Мин үземнән өстәп әйтер идем. Син бу төрки татар Крәшен дөньясындагы рухны, Георгий дәдәй, бөтен дөнья сәхнәләренә алып чыктың. Бөтен дөнья тамашачыларына тыңлаттың. Һәм үзеңнең миңа интервью биргәндә әйткән шундый сүзләрең дә бар. Сәхнәләрдән мине тыңлап утырган вакытта бу кем икән диеп, аннары танышырга киләләр иде диеп. Чөнки синең яныңа килеп, синең нурыңа кыйынып калырга теләүчеләр бик күп. Син нур кыйып тора торган кеше һәм алга таба да шулай булып калсын. Ходай сиңа гомерне бирсен, саулыкны бирсен, исәнлекне бирсен. Мин сине бик яратам, бик үз итәм һәм иҗатта, бу тормышта, бу гомердә, бу гасырда синең белән бергә яши алуыма шиксез горурланам. Шушы Рәшә шыңа дигән китапның бер ягына үземнең дә бер шигыремне язып куйдым да сиңа укып үтәсем килә. Ул гел синең турында кебек. Литургия дип атала ул, һәм ул үзенә күрә синең иҗатыңа, шәхсеңә киләү булсын. Амин. Йөрәгеңдә йөрәге бар. Тибешенең назын тоям. Урманнар өскә ава, нинди матур синең дөньяң. Сөйләшәбез сүзсез генә, ул ишетә, мин елмаям. Шәмнәр яна эргәсендә, нинди гадел синең дөньяң. Йөрәгеңдә йөрәгем бар, пышылдавын тоеп уян. Урманнар өскә ава, нинди сабыр синең дөньяң. Кыш сайраган бу былбылын саклый алсак иде, Худам, саклый алсын иде бу дөнья сине, Георгий дәдәй, әле тагын бик озак еллар безнең бәхеткә. Рәхмәт.